араһында, бүгенге тарихчылар араһында Башкортстан тарихын уның һымак белүсе һирәк ти. Таныштары, якындары, ул үҙендә халкының иң яхшы сифаттарын туплаган ти. Һүз мәшһүр башкорт тарихчыһы, Башкорт дәүләт университеты профессоры, Башкортстанның атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге халыҡара премия лауреаты Әнүәр Закир улы Әсфәндияров тураһында. Әнүәр Закир улы Башкортстандағы тарихчыларның иң талантлыһы, иң күп эшләгәне, безнең тарихчылар араһында Башкортстан тарихын анан да яҡшы белгән кеше юҡтыр дип уйлайым. Уны әйтергә мөмкин тарихсы энциклопедист. Ул безнең барыбызга, мына без профессорлар, тарих фәндәре докторларыбыз барыбыз да монда күп кенә без эшләйбез. Барыбызга караганда ла күбрәк монда һүҙең дөрөҫөн әйтергә кәрәк, күбрәк ялғандыр. Безнең Башкортстан тарихын, башҡорт халҡының тарихын өйрәнеүгә бик зур өлөш индергән һис шикһеҙ арҙаҡлы шәхес. Ул үҙенең лекцияларында, дәрестәрендә, төрлө занятияларында шул төплө рәүештә алып бара. Өсөн тигәндә фәнни эшмәкәрлек бигерәк тә безнең университет системаһында ул уҡытыу эше белән турынан-туры бәйләнгән. Әгәр дә ғалим, уҡытыусы фән белән шөғөлләнһә, уның уҡытыу кимәле юғары. Әнүәр Закирович 74-нче йыл булараҡ мин хәтерләйем килде беҙгә. Эшкә беренсе тапҡыр килеү белән курсовой эштәрҙе тикшерә башланым. Күп студенттар, шуғатлым қиын булды бит әле менә беҙгә Әнүәр Закировичҡа эләктек. Әле 3-4 тапҡыр шул курсовой эштәрен киренән эшләнеләр. Сразу һиҙелде инде был талапсанлыҡ, академический ученый дип әйтәбеҙ, килде инде. Ул методик яҡтан бик көслө. Нисек студенттар менән эшләргә? Ул үҙе бит методика. Ул бер яҡтан уҡыусы түгел, икенсе яҡтан әле оло кеше түгел, аның психологияны белергә кәрәк. Бер ваҡытта ла Әнүәр Закирович арҡаһында берәй студент менә стипендияға алған тигән юҡ. Бер яҡтан талапсанлыҡ, икенсе яҡтан инде ул шул еренә еткереп эшләгәс, ул студент бер ваҡытта ла насар оценка алмай. Коллегалары Әнүәр Закир улы Әсфәндияровтың тарихи сығанаҡтарҙы, архив документтарын өйрәнеүгә ифрат ҙур әһәмиәт биреүен һыҙыҡ өҫтөнә ала. Ҡайҙа киттең? Мин архивта ултырып киләм әле. Шул ғәтлем ул, мин әйтернем, ни ул подвиг. Менә арып, студенттар белән бит инде хәлдән тайып, ҡайтып әҙерәк ялтыр тигән юҡ. Шунда архивка барып ултыра, ниндәйҙер сығанаҡтар таба, шуның бит инде килеп, икенсе көн әйтә бит инде, менә шулай сығанаҡтар белән эшләйем, менә шундай ниҙәр бар, фондта. Менә һеҙҙең ауыл турында ниҙәр сығанаҡ, берәй завод турында, ул студентты тәрбиәләй бит ул. Уның бөтөн һығымталары ошо архив материалдарына нигеҙләнеп, конкрет факттарға нигеҙләнеп яҙылған. Уның ғилми хеҙмәттәрендә уйҙырмаға бер ҡасан да урын юҡ. Бына шуны һыҙыҡ өҫтөнә алырға кәрәк. Башҡортостандың ҡыҫҡаса энциклопедияһынан Әнүәр Закир улы Әсфәндияров 1934 йылдың 15 майында Баймаҡ районының Сыңғыҙ ауылында тыуған. 1958 йылда Мәскәү дәүләт университетының тарих факультетын тамамлаған. 1974 йылдан Башҡорт дәүләт университетында уҡыта. 100-нән ашыу ғилми хеҙмәт авторы. Әнүәр ағай, мәғлүм булыуынса, Әхмәт Зәки Вәлиди үҙенең хәтерләрендә ғүмер буйы тарих өйрәндем.
Әмма иң насар белгәнем үземнең нәселемнең тарихы дип язган. Ә һез нисек? Был büyük şahıs менән минең фикерде сагыштыруы бер нисектер уңайсызрак миңа. Шулай да әйтәм, хатирәләрдә сынап та Зәки Валиди үзенең нәселен бик үк дөрес таба алманым дигән маграк үкенү үткәрә. Ул сынап та шулай. Бердән бер дип әйтәйек инде, бер нисә гаилә генә унда асаба башкортлар булган. Ә калгандары ситтән җыелган. Ә минең авылым борын-борындан Бөрьян ыру вәкилләре, шуның бер тармагы Монаш дигән. Ә Бөрьян ыру 4 тармактан торган. Бөрьян кабиләһе 4 ырудан торган. Бере шул Монаш, минең авыл шайтып аталган. Ямаш, Янхары, Байхары дигән. Адак улар беренче, икенче, өченче, дүртенче Бөрьян волостары, улустары дип йөртелгән. Әнвәр агай, һезгә Башкортстанның бик күп авылларынан һәм күрше өлкәләрдә яшәгән кардәшләребездән шәҗәрәләре турында мәгълүмат сорап бик күп хаттар килә икәне безгә билдәле. Һәм һезнең үзегезнең шәҗәрәгез турында һорау бераз уңайсызрак та. Ну, ярдәм һаман да бара ул. Хатлашабыз. Менә яңрак кына Краснодар ягыннан тәтешле кешеһе, ул миңа кусты тиеш, яшь егет инде, үзенең нәсел нәсәбен һорап язган. Илмәт дигән авыл, мин аны эзләргә дип торам менә, әле генә хат алган. Ундалар күп, бер ток хат ята. Һәр беренә җавап язылды. Җавап языр өчен бер азна вакыт китә. Аны эзләргә кирәк, табыр кирәк, хат языр кирәк. Шуны кадатыр кирәк. Ә мин үземнең бик озын шәҗәрәмне белмәйм. Ну, атаем Закир, оның атаһы Әл-Мөхәммәд. Әл-Мөхәммәдтің атаһы Идрис булган. Идрistің атаһы Әсфәндияр. Оның атаһы Өткөл, оның атаһы Босқон. Әнвәр Закир улы бәләкәй генә көенсә әсәһеннән кала. Әсәйдә сынаттан кесендә йөзендә белмәйм. Фотохурәтле һакланмаган. Атайды әҙерәк кенә хәтерләйем. Атай минең быжыр кеше булган. Төскә, йөзгә матур булган. Хуштың тәүге көндәренә китә. 42-нче ел пропал без вести дигән кагаз килгән. Хуш башлангас битендә кемдә яшәргә мәсьәлә туды. Атайдан апайда 2 бала калды. Икеһелә шул үгәйсәй дип әйтәйек инде. Торф эшкәртергә җибәрделәр. Хәзерге менә Баймак Думоддахынан алып, шул Мәрәс авыллары тирәһендә эшләгәннәр инде. Шунда балалар аслыктан икейле үлгеп калган. 43-нче ел Нәбиулла Мустакимов минең авылдашым. Рәсәйдә минең тугандарда, Нугайда булган, башка авылларда булган. Шуннан соң бер ток бешерелгән картоф йөкмәп килгән. Ә мин авылда шешенеп астан шешенеп ятканмын. Ул мине бер азна 10 көн шул картофын ашатып, әдәм итеп, мине итәкләп өләсәгә алып китте. Менә ул минең теге был дөньяда минең шулай яшәп ятуыма, эшләп ятуыма, тарихта нәмәләр язганмын, мин уга борчлымын. Бер ел өләсәгә яшәдем. Шуннан дидумга эләктем. Әнвәр Закир улы үсмер сагында балалар йортында кичергән төрле тормыш сынауларын ихтияр көсөн үстерүгә булышлык итте дип саный. Утын тияп, үгез менән балалар йортының территориясына инеп барган җирдә үгез сәскәкләп, кышлаварның ярына барып ауды. Арбам күсәр китте хәнеп. Наказание формасында мине шул кистә икенче үгез, икенче арба менән Иван Куатка китә. Мин киттем. Барһам, юлда инде безнең бесәндә ятысы диддум кешеләре
Аның кайда экенин билейм. Элек эзләп таптым, шунда якланым. Иртәнсәк юлда дәвам иттем, барып таптым. Кәрәк нәмәне тиянем, алып кайттым. Ә хәзер 20 яшьлек малайды бер үзем бер гайда ебермәде. Әнвәр Закир улы беренче Уткыл, Баймак, Өфөләге 5нче ханны, балалар йортларының директорларын, тәрбиячеләрен һәм үзе укыган мәктәпләрнең укытучыларын тик рәхмәт тойгыһы менән искә ала. Ул заманда хөкүмәттең карары бар иде. Фронтта һәлак булганнарның балаларын югары уку йортына индерү буенча, ебәрү буенча ниндәйдер бер юнәлтмә кагыз бирәләр иде. Шуның буенча мин Мәскәү университетының тарих факультетына инеп киттем. Укуы бик үк авыр булмады, ләкин яшәүе матди, материаль яктан әлбәттә бергә барган, ошо балалар йорты тамам балалар йортына тәрбияләнгәннәр, 9нчы мәктәп беткән егет кызлар бер-беребезгә матди яктан әз булһа ла ярдәм итеп яшәдек. Яйгә кайтмай шунда төрле эшкә урнаша торган. Мен бер лесопильный бер предприятиегә урнаштым инде. Яй башында кием һалымга акча эшләп бирелде. Бөек тарихчылар укытты. Уларның арасында минем деканым менә Арцеховский Артемий Владимирович археология буенча уның дәреслеге булды. Шуннан уның укучысы Абдусин шундай шулык фәндән дәреслек. Төзүне шуның буенча укыдылар. Шуннан азак минем диплом эше итәкчесе Иван Антонович Федосов. Ул кафедра мөдире, тарих факультетының деканы булды озак еллар. Общественное движение в России 30-40-х годах 19 века дигән бер зур монографик эше бар. Шуннан педагогия фәннәр академиясының академиге ул миңа нык ярдәм итте. Тарихта менә тарихсы сыганак менән эш итәргә тиеш дигән фикердә халлары бар бит әле. Әнвәр Закир улы Мәскәү дәүләт университетын тамамлап, Өфөгә кайткач, 7 ел беренче ханны интернат мәктәптә тарих укытучысы булып эшләй. Аспирантурага укырга инә. Күренекле галим Әбүбәкер Нуриян улы Усманов итәкчелегендә Башкортстанда кантон идаралыгы индерү дигән темага диссертация яза. Әбүбәкер Нуриян тарихчы булара, ул гаҗәп көчле эрудициялы, күп нәмәне белгән кеше. Сыганақты өйрәнү буенча, оны пропагандалау буенча күп эшләнә ул. Мин рәхмәтлемен уга. Коллегалары Әнвәр Закир улына тарихчы энциклопедист дип дөрес баһа бирә. Башкортстанның тарихын яхшы белгән. Башкортстанда кантон идаралыгын индерү, башкорт гаиләһе, башкортларның хәрби хезмәттә катнашуы, Башкортстан авыл калалары тарихы буенча фундаменталь хезмәттәр язган. Акмулла, Бабиш, Сокорой, Шәмсетдин Зәки кебек шәхестәрнең шәҗәрәһен асыклаган. Гафурийның шәҗәрәһен дөрестләгән галимдән. Башкорттың батырлары, тархандары, кантон башлыктары, гомумән тарихта эт калдырган ардаклы уллары турында фәнни популяр очерктар авторының Башкортстан энциклопедиясын булдыру эшмәкәрлегендә әүдәм катнашуы табигый. Многолетние наработки этого историка, который получил фундаментальное образование в Московском университете, который на протяжении нескольких десятков лет занимался в архивах страны, имеют большое значение для выработки, прежде всего, концепции энциклопедии. Вот региональная энциклопедия, какими параметрами должна определяться, на каких принципах должна базироваться эта энциклопедия, в выработке вот этих основных стратегических направлений нашей работы, конечно, исследования Асфендиярова имели огромное значение. До сегодняшнего дня даже в энциклопедических изданиях понятие «кантонная система управления» связывается только с Западной Европой. Анвар Закирович в своей очень небольшой, но очень емкой работе впервые поставил эту проблему «Кантонная система управления Башкирией». Опираясь на эту работу Анвара Закировича, мы, безусловно, считаю, вносим большой вклад, создавая нашу энциклопедию, вклад вот в развитие историографии России и мира даже, может быть. С другой стороны, Анвар Закирович является автором многотомных исследований по истории населенных пунктов.
все его наработки ложатся в основу наших статей по населенным пунктам. Анвар Закирович является членом научно-редакционного совета редакционной коллегии нашего издания и, соответственно, постоянно имеет возможность вмешиваться в нашу работу, оказывать помощь, исправлять, если есть недочеты, советовать, в каком направлении надо дальше работать. Человек чрезвычайно чуткий, человек чрезвычайно отзывчивый. И человек, который вот как бы стоял у истоков создания вообще энциклопедического дела в нашей республике. Һеҙҙең тағы ҙур ғына ғилмешегеҙ ул башҡорт ғаиләһенә арналған бит, башҡорт ғаиләһе, никах, ғаилә темаһы 18-нче быуат һәм 19-нче быуат яртыһы. Үҙе бер ҙур мәсьәлә. Был мәсьәлә шул Өфө тарихын күмәкләп без яздык бер заман. 76 ел сыкту, калын гына китап инде. Өфөне нигезләү, Өфөнең хужалыгы, коммуналь хужалыгы, мәдәнияте 19 быуаттың беренче яртыында дигән өлешләрне мин яздым. Шул сырда ифрат күп материалдар йыелды. Әлегелә баягы халык ханын исәпкә алган вакытта һәр йортта кем яшәй? Нисә хатыны булган? Нисә улы булган? Нисә кызы булган? Кем менән тагын ирләрдән шулда бер гаилә булып яшәгән? Карап сыккан авылларның ханы 300-450. Гаиләнең ханы 12,000. Төрле өйә. Он сумел показать на демографическом материале развитие башкирской семьи в 18-м, первой половине 19 веков. И вот наши статьи по данному разделу, это крупная статья «Семья», семейно-брачные отношения, брак, они полностью базируются на его работах, с одной стороны, с другой стороны, он выступает автором этих статей. Обращение к людям очень показательно для Анвара Закировича, который всегда в своих работах, кроме каких-то общих вопросов, всегда касается людей. Он именно через людей выходит на историю, через историю отдельных родов, через историю отдельных конкретных личностей выходит на большие проблемы. Оның ғилми хезмәтләрендә административ-территориаль бүленеш, халык яшәгән авыл-калалар, нәселдәр, тарханлык, кантон идаралыктары һәм башкалар турасында бай мәгълүмат табырга була. Иң аның сагу эшләре минеңсә менә шу 80 еллардагы дип 80 елларның атагында ул Башкортстандагы авылларның тарихын өйрәнү өчен башлап җибәрде. И ошо эштә бигрәк тә ул бик зур эшләр эшләне. Хәзер минең белүемчә, ул ундан артык ошо тема буенча китап сыгарды. Әйтергә мөмкин, аны да кеш бер үзе бөтен тарихи институт эшләй торган эште эшләп сыкты. Ул бит бу Башкортстан авылларының тарихы буенча ул бит авыл тарихы гына түгел. Онда авылга бәйләнгән бөтен проблемалар да күтәрелә. Вот, допустим, бер районда ала икән, вот кемдер яшәй, бөтенендә без санап сыга. Аныла ни анан мына авылларды бу кай авыллар башкорт авыллары, кайлары Суаш, Мари, Татар, Мишәр. Вот, анан хуҗалыктары турасында. Анан ул китаптарында килтерә башкортларның социаль хәле турында материалдар. Менә ошо материалдар Башкортстан тарихын тагыла киңрәк, тулырак нитергә ярдәм итә, аңларга ярдәм итә. Мин уйлыйм инде, аны кештең бу эшләре аның безнең халык алдында, республика алдында эшләгән зур фәнни подвиг дип атарга мөмкин. Башкортстан авылларының тарихы ошо хезмәткә ничек тотынып алып киттегез? Ул күптән уйлап килә идегезме, әллә берәй этәргез көч булдымы? Касан тотындыгыз бу эшкә?
Коллегалардан шулай баха беруіне мен рахмәтлімін. Раил Гумереш Кузиев 60 яшьлек Асфандияровқа шул танталы вакытында айтты, Әнвәр, һин үзеңә һәйкәл халдың, эшеңнән дип. Был югары баһа әлбәттә. Ләкин был эште бит алып барып сыгарырга кирәк әле. Берүне эшләү авыр әлбәттә. Һәр авыл буенча очерк формасында материал биреп, бер кеше бөтә 4000 авылды һәм мисәмә 30-га якын кала һәм калага якын шундай урындарды тарихын карап суу мөмкин түгел. Бу тәүдән мин башланым теге белешмә формасында дип әйтәм инде. Ала инде киңәйтә бардым. Нисек килеп был темага тотындым дигәндә, баягы калалар тарихын өйрәнү. Дефи тарихын язган вакытта кулга килеп элеккән материалдар. Бында бит инде башкорт авылдарынан башка төрки халыктар авылдары бар бит әле. Татар, Мишәр, шуннан һуң татардан сыккан типтәрдән, башкорттан сыккан типтәрдән ниндәй хукуки канун нормаларда яшәп ята. Шуна угыр фин халыктарының, славян халыктарының, урыс, украин, белорустардың Башкортстан территориясында нисек килеп, ниндәй закон нигезендә яшәп ятуы мине кызыксындырды. Кала тарихын өйрәнгәндә йыелган материалдар ошо юнәлештә китергә мине мәҗбүр иттеләр. Мин үзем теләр-теләмәс инеп киттем дип әйтергә мөмкин. Шуннан барып ингәс, хәзер сыгып булмый. Сынап та шулай. Әлбәттә, менә Урал ямгыяты дип әйтәйек инде, Урал өлкәләренең тарихчылары, язучылары Бирюков исемендәге Урал премиясын ошо китаптың тәүге 4-әүгенә бирделәр. Валиди исемендәге халыкара премия диләр. Менә шундай баһа булгас эшләмәй кара. Һуңгы вакытта безнең районнарда шул райондардың тарихын язу эше башланды. Менә минең белүемчә, менә бүтән районнарның тәвәтерлек хәзер тарихы язылган. Бирәк һәм ошо район тарихын язганда Әнвәр Закировичка мөрәҗәгать итәләр. Ни өчен дигәндә ул китаптар батырып сыгарды. Ул сыганактарды белә, ул архив материалларын белә. Көнбайыш башкортлары дигән бик калын белешмәләр сыгарды. Белешмә, аны без сборник дигәндә бик калын белешмә сыгарды, шул фәнни белешмә. Ул тик архив материалларына гына нигезләнгән. Уның был фәнни белешмәһе сынан да кемдән кем икәнен белергә нык ярдәм итте. Гомумән менә алда яшәгән шул әдигенә белем ияһе булган кешеләр үзләренең менә шәҗәрәһен белергә теләй. Менә үзенең килеп сыгышы белән кызыксынучылар хәзер күбәйде. Безнең бит Башкортта гомумән шундый гадәт бар, һәрбер кеше үзенең ете буынын белергә тиеш. Менә шул хәзер тергезелә башланы, бу бик матур күренеш. Шул очракта һәр вакыт Әнвәр Закир улына мөрәҗәгать итәләр. Ни өчен дигәндә ул архивта кайда документ ята шуны белә. Күптән түгел 2002 елда бездә халык ханын алу, исәбен алу шундый компания булып үтте бит инде. Ошо халык ханын алу компаниясы барышында уның хезмәттәре бигрәк зур роль уйнады. Угыр фин халыктарының вәкилләре язалар, дәвам итәләр. Славян милләтеннән булган урыстар, украин, белорус авылларынан сыккан кешеләр, күбәһен авыллары юкка сыккан, нигезен сыккан, кайдан килгән, без икән дип язалар. Башкорт, татар, Мишәр авылларынан хаттар ифрат күп. Шәҗәрә дигән байрамды яелдырып җибәргәс, ул бит бер генә ердә түгел, Борай районында ла, Тәтешлеләлә, Аскында ла, Балтаста менә үзебез күрдек бит инде. Бүтә ердә лә, Илеш ягында тимәк файдаһы булгандыр дип уйлыйм. Башкортстан телевидениеһенең фондында Әнвәр Закир улы авторлыгында һәм алып баруында язылган 2 тиктәләп шәҗәрә тапшыруы хаклана.
Тапшырулар Аскын, Яңавыл, Балтас, Илеш, Стәрлебаш һәм башка райондарда язылган. Был да уның башкорт халкының тарихын популярлаштыру буенча киң кырлы эшмәкәрлегенең бер юнәлеше булды. Үземнең 5нче китапта әле килгән Яңавыл районы Кисәк Кайын дигән авылга, ошо авыл турасында берничә язылган үземнең материалды, архивтан алынган материалларның копияларын, бигрәк тә 7нче, 8нче, 9нче, 10нче ревизия материалларын, копияларын алып килдем. Ошо нәсел нәсәп турасында һөйләшү, был авылдың кыскаса тарихы, уның кайсы ыруга карау турасындагы күз хәбәрде алып бару өчен без Кисәк Кайын авылының колхоз идарасы йортында авылдың аксакалдары, колхоздың итәкчеләре белән очрашырга булдык. Бүген менә шулай ук мин әле үземнең 4 буынга хәтле картәтәйләрне беләдерим, әткәйне кертеп, Мөхәммәд Заһир, Мөхәммәд Кәрим, менә сез китергән архив документлары буенча Мөхәммәд Кәримнең әтәсе, менә Фәхретдин дип язылган. Фәхретдиннең әтәсе Фәрвәҗетдин, мин менә шул Фәрвәҗетдингә кадәр беләдерим, ә калганнары миңа билгесез. Менә Фәрвәҗетдиннең әтәсе була инде Мөхәммәд Гали документ буенча, Мөхәммәд Галинең әтәсе Бахтияр, Бахтиярның әтәсе Өмөткул, Өмөткулның әтәсе Исәнгул. Менә шулай иттереп 4 буыннан 5, 6, 7, 8 буынга тиклем мин бүген димәк үземнең ата-бабаларны белән булып чыга. Бу безнең нәселдән электән сакланып язылып килгән буынга күчереп килгән булса да, сезнең алып килгән карталарга архив документлары тулысынча туры килә. Менә мәсәлән, мин әле 8нче буынны гына белә идем. Үземнән башлайм инде. Менә Зәйкәт, 31 елгы. Минем атам Галихан 9нчы елгы Бек Ватан сугышында вафат булды инде. Аның атасы Дәүләтхан 1881 елгы. Аның атасы Гыймазетдин, монысының туган җыры билгеле түгел. Аның атасы Гапсатар, Гатулвахап, аннан соң Атнагыл. Бу бабайларның сөйләүләренә караганда безнең авыл Уран волостына караган булып чыга. Легендаларга караганда бабайларның әйтүләренә, сөйләүләренә буыннан буынга күчеп килүләр шул Уран волостына караган авылларның берсе булып чыга Кисәк Кайын авылы. Документлар буенча да шулай туры килә. Менә сез алып килгән документта да шушы чагыштырып карагач, шушы легендаларның дөрескә чыгуы безнең дөресләй. Сезнең язулар белән, архив язулары белән бабайларның сөйләүләре дөрескә килә. Әнвәр Закир улының Буранбайдың язган хаттары, Каһым түрә, Маклашка кебек мәкаләләрендә тарихи йырларыбыз ничек иҗат ителүе, уларның геройдары турында бәян ителә. Маклашка турасында язды Гайсагай Хусаинов, Габрар Абдрахманов, безнең күренекле композитор. Гатагай Сөләйманов язып калдырган. Мин дә кысылып киттем. Ну, тарихи нигезен мин бирергә тырыштым. Ысынлап та кайда был жер барлыкка килүе мөмкин. Унда хүз булды. Әрмән студенты, талибы Тарту Геворг Дадахянс Тарту университетында укып йөргән. Был 1856-57 елдар, Кырым һугышы вакытында. Башкортстандан җибәрелгән, Ырымбур губерниясынан җибәрелгән 2 полк. Прибалтикага җибәрелгән. Буласак Англия, Франция десантына каршы торырлык көч итеп 2 полк җибәргәннәр. Ну, әлбәттә, унда бар икенче рус
көстәренә кушылырга тиеш булган. Был һәваилар. Анда булган корпус. Әйтергә кирәк, генералиссимус Суворовтың ияне шунда Прибалтикала бір корпустың командующий булган. Икенче корпустық булган Граббе дигән кеше. Бире полк Суворовка эләгә, Суворовтың ияненә, Суворов генерал, недер дәрәҗәле, Граббе генерал, икенче полк унда эләгә. Ә был Тарту калаһына якын. Әйтергә кирәк, десант снапта дошман ягынан булган. Актив рәвештә оны кире кагуда катнашкандар һәм медаль алгандар. Ул турыда документлар бар. Һәм Граббе рәхмәт укып Оренбур губернаторына хат язган. Шуларды котлagыз һәм башка бында батырлык күрсәттеләр дип. Шул һәваилар, башка һәваиллары Тартула урамда йөргәннәр. Шул дада хыянысты сораткандар. Йырдарын тыңлаган. Әтеге Әрмәнстандан килгән, туган илен хагынып, башкорт йырын моңын тыңлап, курайын тыңлап, үзенең һүзенә көй язган. Башкорт моңын файдаланып, хәзер ул әрмән халкының халык гимн дип атала. Милли гимне. Милли гимне. Кайда гына булмаган. Менә мин ниндәй генә конференцияларда булмадым. Ул егетләр, йыелышалар, галимдар, ниндәй генә яшьтә булмаган, шул көйне башлайлар. Әнвәр агай хау саламат булһын. Фәнни өлкәдә ең алганы эшләһен, уның хезмәтләрен без бик олы багалайбыз һәм уның хезмәтләре безгә бик кирәк. Бер касанда тура әйтергә куркмай, әгәр дә моны безнең бит инде ай һайын без факультетта совет үткәрәбез, ул гыйльми совет дип атала. Шунда факультет тормышы белән бәйле һәр төрле мәсьәләләрне карайбыз инде. Шул вакытта ул һәр вакыт тураһын ярып әйтергә ярата. Гаделлек өчен ул һәр вакыт көрәшергәдер. Аны да кеше башкорт халкының бөтен аңгай хәтаттары сагалган дип әйтергә мөмкин. Ул тура һүзле, бер вакытта алдамас. Һәр вакыт ни өчен дөрестлек өчен көрәшер. Бәләкәй һәм зур мәсьәләләрдә. Мин уның менә 40 елдан яшәйбез. Бер вакытта ла уның буш утырганын күргәнем юк. Гел эш белән мәшгуль, эшләй. Иҗат менән шөгыльләнә бит. Ул бик белемле, бик тәрән белемле кеше. Уга шул хәтле күп һораулар белән мөрәҗәгать итәләр. Тарихчыларына түгел, авыл теле иҗаты белән шөгыльләнүчеләр дә, этнологлар да, бөтенесе. Ул бына сәгатьләр буена Иван шуларга гадәттә телефондан харашалар бит инде. Сәгатьләр буена ул консультация бирә инде. Уларга җавап бирә инде. Мин аптырап калам кай вакыт. Шуннан шул хәтле төпле, белемле булуына мин исем китеп тыңлап утырам бит, нергәһендә утырам бит. Уннан башка тагын уга бик күп хаттар килә. Ни? Кайдан гына килмәй ул хаттар хәзер. Үзбәкстанда, Таҗикстанда калмый. Күп хаттар килә. Ул хаттарга, ул бит хаттарга һаумы дип кенә язмый. Уларга төпле фикер, тарихи белемне биреп җибәрә бит инде. Касан алган ул хатты җавап датаһын куя һәм касан җавап бирде. Шул датаһын куеп җибәрә. Бик ул һорайдар бит инде. Шәҗәрәнле һорайдар, авыл тарихында һорайдар. Минең атайым, олатаемдарды белмәйегез микән дип һорагандары бар. Бөтенләй лә бик түземле рәвештә җавап язып җибәрә бит инде. Шу уныһы бер зур эш, иҗади эш бит инде. Уны бик мин уйлыйм, ул бик яраталар. Мин уның турында бер дә авыр хөрт ишеткәнем юк. Талиптардан да элек укыткандарлар бик хөрмәт белән искә алалар. Мин үзем дә нидә югары уку йортында укыткан кешем бит инде. Аптырай торган беренче курстагы лекцияларны тикшерә алып кайтып. Тикшерә ул нисек яза икән лекцияны дип. Шул хәтле төпле белем бирергә тырышып бик эшләй инде. Беренче курстан эшләй бирә. Китәләр бит инде алар иҗади эш белән шөгыльләнәләр. Ул юнәлеш бирә бик ни. Уннан тыш диплом эшләре белән дә шөгыльләнә бит инде. Шуннан ул иҗади эш, уның кешелек сыйфаттарында әйтергә кирәк дип уйлыйм. Чөнки унда Әнвәр Закировичтан кешеләр ниндәй яхшы сыйфаттар бар,
Бөтәһе бар. Мин аптырайым, әллә ул пәйгамбәр нидәре микән? Диннән микән дип тә уйлап калдым. Атай һугышта ятып калды, уның кустыһы һугышта ятып калды. Атайдың карындашы Белорет трудовой армия тигенде, шунда үлеп калды. Был атай ягынан. Әсәй ягынан. Әсәйдең агаһы Әхмәтулла атай һугышта ятып калды. Башкалар ятып калды. Идне ятып калды. Мин нәмә әйтәм килә. Шуларның гомерен миңа Ходай бирергә тиеш тә баһа. Миңа Ходай тагын да 20 ел бирергә тиеш. Бер 10-15 китап яңа эшләргә кирәк дип. Әнвәр агай, халкыбызның бер ярында ризык язган ергә ирләр бара, тарихка хыйммат даны кала дигән юллар бар. Һезнең тарихи хезмәтләрегез һезгә тарихка хыйммат дан килтерде. Һезнең тагы зур хезмәтләр ялырга дигән теләгегез бар. Изге теләгегез кабул булһын. Халыкка хезмәт юлы. Ошо юлыгыз озын булһын дип мин теләрмен.